типографияда наборщик мектеп іш орны. Мында һәрбер ящикта хәрефләр, алар бөтенсендә размерлар белән кигелгән столна инде. Һәм наборщик шуннан һәрбер хәрефне аерым-аерым җыеп, ул инде кайда машинка сыман, машинканы беләсез бит, кайда икән, күзне йомып җыеп, ул да кайдан нәрсә инде кассада ничәнче шрифт ятканын белә һәм ала да шулай итеп җыя. Менә мин монда җыярга тырышып карадым, Гаспринский дип әйме. Әле мин бу хәрефен тапмадым. Монда төрлесе буталып беткән. Гаспринский. Хәрефләр бу якка карап тормый, теге якка карап җыясың. Чөнки басканда ул шулай кирәк. Ничек итеп текстны менә монда хәреф аерым-аерым. Хәзер хата китсә нәрсә эшләргә? Bütün tepsine koyuyorlar, ne bu list koyuyorlar. Foda gitse, naborщикның қолында biz bular, şılı. Ol şu şılı bilen, şuşlay kırıp, çıkkınay kırıp, harflerini правительде, керек мана harfini basalar, керек nide. Ona otis olalar, kıyafası bilen nittirip indi. Ne bu печатный станок dayındı. И печатный станок sonundan buna barak. Otis olarak da onu